Хайырлы иртә, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Гөлназ Ибрахимова, безнең бүгенге программада. Хәтер сагында Буа районы Яңа Шәймырза авылында Бөек Ватан сугышында катнашкан авылдашларына һәйкәл ачылды. Аккан су юлын табар, Казансу акваториясын яңадан агач өемнәреннән чистарта башладылар. Апас районында 120-дән артык бала робот төзү һәм программалаштыру нигезләрен өйрәнә. Бүген республикада урыны белән яңгыр, җил төньяк көнбатыштан тизлеге секундына 14 метрга кадәр җитә. Көндез 22 градус җылы. Синоптиклар фаразы буенча иртәгә һәм ялларда көчле яңгырлар явуы көтелә. Урыны белән яшен булырга мөмкин. Көндез 17-20 градус җылы. Инешкә әйләнмәсен һәм картадан югалмасын өчен барысын да эшләргә. Казансу елгасы акваториясын яңадан агач өемнәреннән чистарта башладылар. Моны вакытында эшләмәсәң, агым үзгәрә һәм елгага зыян килергә мөмкин. Казансуның проблемалы урыннарында экосистема хәзер табигый юл белән төзелә. Тикшерү нәтиҗәләре елга агымы сизелерлек үзгәрүен күрсәтте. Казансуны савыктыру алга таба да дәвам итә. Әмма алга таба елга нинди булачак, табигатькә генә түгел, кешенең табигатькә булган мөнәсәбәтенә бәйле. Буа районының Яңа Шәймырза авылында Бөек Ватан сугышында катнашкан һәлак булган авылдашларга һәйкәл ачылды. Бу хакта тулырак итеп алдагы язмада. Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарның истәлегенә салынган һәйкәл авылның үзәгендә урын алган. Аның мәрмәр тактасында 224 якташның исем-фамилиясе язылган. Тыл хезмәтчәне Мөстәкыйм Җамалетдиновның да 2 абыйсының исемнәре шунда кертелгән. Шуңа күрә дә ул һәйкәл ачылган көнне аеруча дулкынланып көткән. Абыйның да исеме язылган монда калды. 2 абыем бер калды инде. Сугышта 26 елга булып, мөмкинде калды. Фирдания Валиуллина һәйкәл ачылу тантанасына балалары, оныклары, оныкчыгы белән килгән. 9 кеше Казаннан махсус кайткан. Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар исемлегендә Фирдания бинең кайнатысы да бар. Оныкларым күрсеннәр, бабалары белән горурлансыннар дигән фикердә 90 яшьлек мәгариф ветераны. Бабалары менә оныкларым күрделәр, Валиуллин, Галимҗан, Салахетдин улы дип карадылар моннан. Атегендә аның белән бер туган Мустафа абый улсы инде исән кайткан иде дә, аннан соң инде үлде инде ул. Һәйкәлне төзүгә Татарстанның авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров авылдашлар зур финанс ярдәме күрсәткән. Кирәкле сумма 2 атна эчендә җыела. Бу эш шушы авыл кызы район ветераннар советы рәисе Җәүһәрия Хөснетдинова теләктәшлеге белән башланып китә. Без үзебезнең әби-бабайларыбызның исемлеген мәңгеләштердек. Бу минем өчен бик зур шатлык. Мин үземә йорт төзегән шикелле булдым дөресен әйткәндә. Авылдашлар һәйкәл янында бакча ясап, зәңгәр су чыршыларда утырткан. Алия Галиуллина, Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа. Казанга 6 алтын битлек кайтты. Татарстанның бер юлы 3 театры дәрәҗәле милли премиягә лаек булды. Нинди бүләкләр, күңелле мизгелләр алдагы язмабызда. Я рад поздравить Муть Мухаджели. Вахтанга сәхнәсеннән иң яхшы спектакль драматик театр номинациясендә 30-нчы алтын битлек премиясе җиңүчесе игълан ителә. Камал театрының миллионлаган тамашачысы һәм жюри әгъзалары күңелен яулаган булганчык еллар, мөхаҗирләр, 19-нчы һәм 20-нчы гасыр чигендәге татар дөньясын күрсәтүче тетрәндергеч тарих, Идел буендагы ачлык һәм бәхетле булу теләге. Бу номинациядә төп призга беренче тапкыр милли театр лаек булды. Иң беренче масканы Ментимир Шарипов алган. Алтын битлекне. Шуннан соң Марсель Сәлимҗанов, шуннан соң Ринат Таҗетдинов. Һәм алар махсус шәхескә бирелә торган маска. Бу инде чыннан да спектакль өчен, иҗат өчен. Димәк, бу безнең мөхаҗирләр спектакле
Россия күләмендә иң шәп спектакль дип санала. Күз алдыгызга китерәсезме, 50 кеше ул спектакльдә уйный. Тирләп, янып, һәм миңа калса, менә Мәскәүдә сәхнәдән дә шуны бөтен мәскәүлеләргә әйтәсе килде. Бу Камал театрының бердән-бер бүләге түгел. Театрның рәссамы Марина Марьяничка драматик театр костюмнары буенча иң яхшы рәссам эше номинациясендә тиңнәр булмады. Это моя первая золотая маска. Бу минем беренче алтын битлегем. Костюмнарымны еш тамашачыга үтеп керерлек итеп эшләргә тырыштым. Татарстан театрлары актерларының исемнәре һәм спектакльләре бер генә яңгырамады. Әкият Курчак театрының авиаторы иң яхшы спектакль һәм иң яхшы режиссер, Дилүс Хуҗахмәтов иң яхшы актер эше номинациясендә бүләкләнде. Кореев театры артистлары Альбина Гайзуллина һәм Булат Гатауллин Мәскәүдә беренче алтын битлекләрен алды. Рөстәм маҗаралары спектаклендә алар 16 төрле роль башкара. Аларның бүләкләре ил язмышын күздә тоткан һәм милли эзләнүләр өчен махсус жюри премиясы. Ниһаять, туган җир туфрагында иң дулкынландыргыч мизгелләр. Җиңүчеләрне спектакль логотипы төшерелгән футболкалар киеп, музыка һәм алкышлар белән каршы алды сәнгать сөючеләр. Миләүшә Мусина, Глеб Беркун, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишмендинова. Ел саен көтеп алынган бәйрәм Сабан туй бәйрәме күзне ачып йомганчы узада китә. Узган атнаны Казан шәһәрендә берничә мәйданчыкта милли бәйрәме безгерләде. Традицион рәвештә төрле өлкәләрдә алдынгылар сафында булучыларга шул исәптән авыл хезмәтчәннәренә рәхмәт хатлары һәм медальләр тапшырылды. Шулай ук быелгы Казан Сабан туена ат чабышлары да иям истәде. Республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы катнашында оештырылган ат чабышлары Казан ипподромында узды. Чарада республика рәисе Рөстәм Миңнеханов, Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгы Марат Җаббаров та катнаштылар. Тамашачылар биредә шулай ук һөнәрчеләр ярминкәсе белән хозурлана алды. Җайдаклар арасында 14 бүләк уйнатылды. Беренче тапкыр ат чабышларында БРИКС илләренең спорт уеннары бүләген атта йөрүче Артем Ивановка тапшырдылар. Татарстан игенчеләр кубогын Геннадий Большаков алды. Сабан туй 2024 кубогы иясе булып Наталья Чернакова танылды. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы призына Далим Биджиев ия булды. Мирный бистәсендә уздырылган бәйрәм барышында Рөстәм Миңнеханов һәм башка кунаклар татар халкының гырыф-гадәтләрен, көнкүрешен һәм мәдәниятен чагылдырган күргәзмә белән танышып чыкты. Бәйрәм уңаеннан Нурлат районында татар гырыф-гадәтләренә буйсынган туй тантанасы уздырылды. Буа районы хуҗалыгында Рөстәм Миңнеханов билбау көрәше буенча турнирда җиңүчеләрне бүләкләде. Авыл хуҗалыгы техникасы күргәзмәсе мәйданчыгында Татарстанның агросәнәгать комплексы алдынгыларын бүләкләделәр. Төп мәйданда Сабан туй тарихыны һәм халыклар дуслыгы темасына багышланган театральләштерелгән пролог күрсәтелде. Пролог азагында БРИКС уеннарында катнашкан 89 илнең дә байраклары тамашачы тарафына тәкъдим ителде. Рөстәм Миңнеханов ил җитәкчелегенә Казанда шундый зур спорт чарасын үткәрү ышанычын Татарстанга йөкләгәннәр өчен рәхмәт белдерде. Хочу поблагодарить гостей, которые приехали на эти соревнования. Для нас это большая честь. Наш самый любимый праздник Сабантуй проходит совместно с играми БРИКС, даже завершение игр БРИКС. И, конечно же, такое событие, как проведение спортивных игр стран БРИКС, это огромное доверие руководства Российской Федерации. Министрлыкта Кытайның Шаньцзунь провинциясеннән БРИКС шәһәрләре ассоциациясе утырышында катнашкан аграриялар делегациясе белән очрашу узды. Киңәшмәдә министрлык исеменнән авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының беренче урынбасары Ленар Гарипов, тармак бүлекләре башлыклары катнашты. Ленар Гарипов Татарстанның агросәнәгать комплексы мөмкинлекләрен тәкъдим итте һәм кунакларны республикада 3, 4, 5 июльдә узачак Агро-Волга халыкара агросәнәгать
сәнәгать күргәзмәсенә чакырып калды. Биектау районында элита дәүләт нәсел предприятиясе базасында сөт һәм ит терлекчелеге зоотехник селекционерларының 7-нче республика конкурсы узды. Узган ел йомгаклары буенча республиканың авыл хезмәтчәннәре тырышлыгы белән 2 миллион тонна сөт җитештерелгән. Бу 2022 ел белән чагыштырганда 152 мең тоннага күбрәк. Республикада сөт терлекләре үрчетү буенча 40 нәсел хуҗалыгы бар, аларда 60 мең нәселле сыер тотыла. 2023 елда бер сыердан савым 9308 килограмм тәшкил итте. Конкурста 44 иң яхшы белгеч катнашты, алар район ярышларында җиңгәннәр. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар менә шундый иде. Мин Дина Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Быел Болгар шәһәрендә Бөтен Россия мөселман яшьләре форумы 20-27 июльдә уза. Мөселман яшьләре җыенына дөньяның төрле почмакларыннан 18-30 яшь аралыгындагы 100дән артык кеше килер дип көтелә. Бүгенге көндә сайлап алу этабын узган 68 кеше инде чакырылган. Гаризалар 10 июльгә кадәр кабул ителә. Форумда катнашу өчен проект әзерләргә һәм алдан сайлап алу этабын үтәргә кирәк. Быел форум Россиядә игълан ителгән гаилә йылы һәм Татарстан мөфтияте тарафыннан игълан ителгән гаилә һәм хәләл яшәү рәвеше йылы кысаларында уза. Ул исламда гаилә кыйммәтләре темасын үз эченә алачак. Форум программасында шулай ук дини, тарихи юнәлештә белем алу, фәнни лекцияләр һәм экскурсияләр каралган. Татарстанда фәнни-технологик үсеш йылы дәвам итә. Мәктәп укучыларында техника өлкәсенә карата кызыксыну зур. Моңа дәлил булып, республикабызның Апас районында күчмә һәм стационар робот техникасы студиясе проекты эшләп килә. Биредә ел дәвамында 120дән артык бала робот төзү һәм программалаштыру нигезләрен өйрәнә. Шушы көннәрдә әлеге проектны гамәлгә ашыру буенча йомгак ясалды. Күчмә һәм стационар робот техникасы студиясе проекты районның Апас һәм Каратун урта мәктәпләрендә тормышка ашырылды. Балалар монда 2нче сыйныфтан 7нче сыйныфка кадәр бик яратып йөрделәр. Алар инде әлеге түгәрәкләрдә дәрестән соң шөгыльләнәләр иде. Программалаштырырга балалар өйрәнде, бик кызыксынып йөрделәр. Киләчәктә дә моның белән генә тукталып калмаска, буга менә бу мөмкинлекләр белән матур итеп кулланырга һәм тагын да үзегезне республика, ил дәрәҗәсендә күрсәтергә. Студияләр өчен җиһазлар сатып алуда район ветераннарының җирле иҗтимагый оешмасының аеруча өлеше зур. Алар 2023 елда коммерцияле булмаган оешма буларак бәйгедә катнашып 775 мең сум грант алуга ирешкән. Әлеге грант акчасын тулысы белән робот техникасы студияләренә җиһазлар сатып алу өчен тотканнар. Безнең заманат таләпләренә туры килеп, менә республикабыз мәктәпләре каршында күбесендә инде хәзер инженерлар, программистлар тәрбияләү максаты куела. Чөнки әлеге профессиялар бүгенге көндә кирәкле. Чынлап та менә инде без күп балалар турында аларның нинди дәрәҗәдә шушы техника ягына авышканлыгын беләбез. Киләчәктә дә әлеге проектны тормышка ашырырбыз дип ышанып калабыз. Очрашуда ел дәвамында робот техникасы студиясендә шөгыльләнгән балалар үзләренең беренче хезмәт җимешләрен тәкъдим итеп, тәэсирләре белән уртаклашты. Эльза Ахмәтҗанова, Гөлнас Вәлиева, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Бу елларда Тәтеш районында Валда Шинясь Мартва бәйрәме узачак. Анда Мартва халыкларының көнкүреше, гореф-гадәтләре, кунакчыллыгы белән танышу көтә. Бәйрәмдә милли традицияләр буенча никахлашу чарасы узуы да көтелә. Бәйрәмнең театральләштерелгән өлешен китапхана хезмәткәрләре әзерли. Ә бәйрәмнең төп темасы булып быел Россиядә игълан ителгән гаилә йылы булачак. Шулай ук республикада милли мәдәниятнең тагын бер бәйрәме Грон-Буттон уза. 29 июнь көнне Менделеевск районында Удмурт мәдәнияте бәйрәмендә күңел ачу, осталар ярминкәсе, Удмурт республикасыннан танылган коллективлар чыгышлары көтелә. Моннан тыш, Менделеевскида бу сезонда Татарстан тарихында беренче тапкыр киртәләр белән узышу чемпионаты узуы көтелә. Ул геройлар узышы хәрби-патриотик ярышлары кысаларында
августта үтәчәк. Инде күз айларында биредә Пастернак укулары халыкара әдәби театр фестивале үтә. Фестиваль быел президент каршындагы мәдәни башлангычлар фонды конкурсында җиңүче булды һәм 8 миллион сум грант отты. Яңалыклар чыгарылышын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Иртә яздан башланып киткән бакча эшләренең кызган чагы. Бу турыда студия кунагы Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең җитештерү бүлеге җитәкчесе Айгөл Габдрахманова сөйләр. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Айгөл ханым, исәнмесез? Хәерле иртә, исәнмесез? Айгөл ханым, біз мағайын бақшаның иң ямлы мотор шағында ұшырашабыздыр сезнең белән, әйеме? Әле саргылт төсләре кірмәгән, җиләкләр өлгерә, чәчәкләр чәчәк ата, яшелчәләрнең кайберләре инде уңышлары белән сөендерә башлады. Югыйсә, яз көне беразына куркыткан иде. Салкыннары, кыраулары белән, әйеме? Бакчачылар быел яхшы уңышка өметләнә аламы? Менә бик дөрес әйттегез инде, дөрестән дә хәзер бакчачылар өчен ничек дип әйтим, сезонның кызган чоры һәм әлбәттә инде быелгы һава торышлары әлбәттә яздан инде ничек дип әйтим, үзенчәлекле килде. Беренчедән менә шу кайта торган теге ниләр булды бит инде, тискәре түбән температуралар булды. Шунлык белән кыенлык китерде. Инде әлбәттә менә җиләк-җимеш агачларына ул хайран гына зыян салды. Менә ул яктан инде әлбәттә кем кайсы һәрбер районнап инде ул әлбәттә Төньяк районнарда аның кадәр кискен температуралар күзәтелмәсә дә, бүтән районнарда мәсәлән түбән температуралар булды. Шунлык белән күп кенә мәсәлән шулык алмагачлар, чия, слива кебек культураларның җиләк-җимеш агачына әлбәттә инде зыян килде. Монда инде уңыш әзрәк булырга тиешлегеннән әзрәк кимрәк булыр. Инде теплицаларда, бакчаларда, яшелчәләргә килгәндә инде аларны әлбәттә инде вакытында шулык инфекциялардан сакласак, вакытында кырткычлардан сакласак, әлбәттә уңыш алу мөмкинчелеге хайран зур дип саныйм. Хәзерге вакытта бакчачыларга нинди эшләр эшләү зарур? Менә бит инде безнең хәзер ике атна шундый ничек менә һава торышын карасак, ул безнең башта салкын булды, аннан соң кисәк кенә һава торышы югары температураларда торды. Хәзер яңадан мәсәлән инде кичке температуралар менә 15-13 градуска кадәр төшә. Инде менә бу очракта әлбәттә бу бердә үсемлекләр өчен ничек дип әйтим, күңелле вакыйга түгел, киресенчә алар өчен сынау вакыты бу. Ни өчен дигәндә, чөнки мәсәлән шушы кискен температуралар уйнаганда безнең күп кенә инфекциялар безнең барлыкка килергә мөмкин дә. Теплицаларда инде шулык фитофтороз кебек помидорларда әйбәт, кладоспориоз кебек ширләр барлыкка килергә мөмкин. Шулай менә бу очракта нәрсә эшләтергә кирәк? Әлбәттә инде яхшылап җилләтергә һәм кичке температураларны гадәттә менә шулык инфекциялар артып китмәсен өчен, ширләр булдыручы инфекциялар артып китмәсен өчен әлбәттә 17 градустан төшермәскә киңәш ителә. Моны ничек булдырырга дигән очракта инде без кичкә мичләрне 1-2 сәгатькә куеп тора алабыз, җылытып, теге пушкалар бар бит инде безнең ниме. Менә шундый сулар белән әзрәк теплицаларны җылылык халәтендә тота алсак, бу инде безнең әлбәттә менә шу ширләргә каршы торучанлыкны арттырачак үсемлекләрнең. Чөнки әйтеп үтәсем килә, алар безнең инфекциялар барсында спор формасында гөмбәчекләр туфракта сакланалар, алар безнең бүтән җирләрдә мөмкин, ал җил белән дә килергә мөмкин. Инде әлбәттә аларга бары тик билгеле бер шартлар кирәк. Мәсәлән, фитофтороз безнең түбән температураларда, әмма һава дымлылыгы югары шартларда бик яхшы үзен хис итә. Мәсәлән, инде бүтән кладоспорозга килгәндә инде ул безнең киресенчә югары температураларда кыр һава торышында үрчергә сәләтле. Инде шулай ук безнең әгәр теплицага ябык грунтка килсәк инде помидор кебек культураларда хәзер безнең вершинная гниль диләр. Русчалатып әйткәндә, татарчасы инде аның менә шу помидорның өшешерүе башланырга мөмкин. Бу инде безнең инфекция булып саналмый, үсемлекнең физиологик халәте булып тора. Ни өчен дигәндә, чөнки безнең бу нәрсәне аңлата.
менә шушы дымлылык уйнаганда бит бәлки кеше күбиттереп су сипкәндә пор әйләнеше, ягъни үсемлекнең сок әйләнешеннән бик нык ул бәйләнештә тора. Үсемлек димәк кальцийны үзләштереп бетерә алмый дигән сүз. Бу очракта шул кальциевый селитр кебек матдәләр кулланырга мөмкин. Әмма иң мөһим процесс булып бу очракта безнең дымлылыкны дөрес иттереп саклау. Ә инде мәсәлән кыяр кебек культураларга килгәндә бит хәзер аларда әлбәттә калий кебек элементлар җитеп бетмәскә мөмкин, ягъни инде яфрак кырыйдан соргаеп килә башласа, ул инде безнең калий җитми дигән сүз. Калий кебек ашламалар кулланып үсемлекләрне хәзер аларга ярдәм итеп, инде аларның үсешен ничек дип әйтим, үсеше өчен ярдәм итәргә кирәк. Менә шул очракларда инде әлбәттә уңыш алырга әлбәттә мөмкин. Әле менә шулай ашламалар кертеп әйме уңыш дәрәҗәсен күтәргә мөмкин әле бу чорда. Әлбәттә, шуны гына истә тотарга кирәк. Бары тик азот ашламаларын гына хәзерге вакытта кулланырга киңәш ителми. Ни өчен дигәндә, чөнки азот ашламалары ул безнең гадәттә иртәнге яздан кулланылырга тиеш. Һәм шуны да менә халыкка җиткерәсе килә. Әгәр дә сез ул ашламалар белән уйнарга яратасыз икән, азот кебек инде бит, ул безнең азот күпчелек инфекциялар өчен туклану чарасы булып торга мөмкин. Ул киресенчә булган менә уянып китә алмый торган инфекцияны киресенчә уятып җибәреп, бик яхшы шундый тирәлек булдырырга сәләтле. Шуңар күрә инде әлбәттә ашламалар кулланганда бик сак кына, тиешлесен генә, нормасын гына кулланып эш итәргә киңәш ителә. Шамасын белеп кенә. Шамасын белеп кенә әлбәттә. Айгөл ханым, сезгә бик зур рәхмәт шундый тигәл җавапларыгыз өчен. Чынлап та бакча уңышы гына түгел, гомумән безнең тормышыбыз шундый уңышлы булсын иде. Амин, шулай булсын. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз. Көтү әле яңа гына кайткан. Авылга таралган сөт исе. Бала чакның якты хатирәсе, ап-ак хатирәсе, сөт төсле. Кишке эңгер, әнкәм сыер сава 10 литрлы чиләк тутырып. Ә мин сабыр гына көтеп торам күтәртмә баскычка утырып. Менә әнкәм туктап калыр. Кузгалыр урыныннан сыер да. Дуга кылыр әнкәм эштән генә Худайның биргән бу сыйына. Ә аннары миңа таба борылып әйтер: "Кызым, бераз гына көт." Сузар гадәтенчә чиләгеннән чынаякка салып парлы сөт. Бисмиллахны оныта күрмә, балам. Онытмасаң, бик зур үсәрсең. Үсеп җиткәч, бәхеткәең булса, ерак-еракларга китәрсең димәс идән кем. Ышангандыр чит җирләрдә бәхет көткәнгә. Эштән генә җаны киселгәндер, рәхәт күрми гомере үткәнгә. Ә мине шәм сөтне каударланып, борыныма куна күбеге. Бүтән бер җирдә юк парлы сөтнең шул бала чактагы кебеге. Әнкәм дә юк, сыер, парлы сөт тә, авыл да елдан-ел искерә. Җирдә яшәүләрнең фанилыгын зират кына искә төшерә.